Біздің бүйік Ғабдулла Тоқайға бик көп шаралар өткәрелә. Милли музейыбызда, гомумән республикабызда, гомумән төрле чит илләрдә дә, әлбәттә. Айрым әйтеп үтәргә кирәк, быел безгә президент указы буенча мөмкинлек бирелә безнең әдәби музейның, Ғабдулла Тукай әдәби музей Казанда урнашкан, аның бинасын сіз білесіз, ул аварий рәвештә инде хәзер бүгенге көндә аңа акча бирелер дип өметләнеп көн сайын көтәбез. Әлбәттә карар килер, әмма ләкин бүгенге көндә төзүчеләр белән эшне алып бара башладык инде. Фәнни концепциясе бар. Гомумән хәзер бүгенге көндә шул проектларны төзегәч, әлбәттә шушы бөтен экспозициясын Тукай музейының безнең милли музейга күчерәбез һәм анда вакытлыча анда шушы безнең әдәби музей урнаша. Зур 300 квадрат метр без аңа бирәбез, аларга бер зал. Һәм инде эшен ул дәвам итә, чөнки юбилей еллары бүгенге көндә безнең музейыбызның әдәби музейга үзенә 30 ел инде ул бит июнь айында була инде. Юбилей үткәрәбез һәм шушы менә яңа күчкән экспозицияны тәкъдим итәбез. Айрым әйтергә кирәк, безнең Гүзәл Фәрдиновна Тухватова, шушы музейның директоры, бик хәзер актив эшли, коллектив бик актив эшли. Һәм инде без хәзер менә шушы Ғабдулла Тукайның шәхси әйберләрен төрле районнарга алып барырга булдык. Айрым аның кулъязмаларын, айрым аның шәхси әйберләрен, кара савыты мәсьәлә бик катлаулы, чөнки ул андай әйберләрне музейдан чыгарга ярамый. Аңа Мәскәүдән рөхсәт кирәк, чөнки ул Мәскәү музей фондына, безнең Россия гомумән музей фондына кергән. Шуның өчен әлбәттә төрле катлаулы проблемаларны чишеп, без әлбәттә Тукай музей белән бергәләшеп шушы әйберләрне алып барабыз районнар буенча. Айрым шушы президент указы белән безгә карар китерделәр, без күчмә күргәзмә ясарга тиеш. Бөтен безнең мәктәпләр аша шушы музей күргәзмәсен үткәрергә тиешбез. Әлбәттә, айрым әйтергә кирәк, үзебезнең милли музейда да экспозиция ачылыр. Ул музей вакытлыча төрле экспозициялар төзеде инде Ғабдулла Тукайга багышланган. Без әнә Мәскәүгә дә Нәзирә Рахимовна министр булганда, Санкт-Петербургка да алып бардык ул безнең күргәзмәне, шушы менә күргәзмәне айрым тагы безнең милли музей залларында оештырырга булдык.